Татарстан чоңгы юлы Совховада үткәрелүче масса күләм чараларының берсе булып тора. Чоңгыга басучы райондашларыбыз саны елдан-ел арта. Мөслимләрнең сәламәт яшәү рәвешен сайлавы сөендерә. Чоңгы юлы бәйрәмендә 41 мәртәбә уздырыла. 41 ишендә безнең әтиләребез шуган, апаларыбыз шуган, бабаларыбыз шуган. Инде менә бүген дә безнең яшьләребез, балаларыбыз, өлкәннәребез дә бу бәйрәмдә катнашты. Сәламәт булыйк, сәламәт тормыш рәвешен сайлыйк. Без барыбыз беләбез, сәламәт тәндә, сәламәт акыл, сәламәт ним. Инде тагын бер бар. Минем уйлап бирергә әйбик. Менә бу нациянең көчен арттыру, аның яшьләрнең сәламәтлеген арттыру өчен бик әһәмиятле чаралар, яшьләрне аларны чарага тарту да кирәк бит. Бәйрәм төсен алган чарада мәктәпләр һәм балалар бакчалары, оешма предприятие коллективлары катнашты. Ярышларда оста чоңгычлар белән бер рәттән чоңгыга яңа гына басучылар да бар иде. Бу көнне райондашларыбыз чоңгыда 2023 метр ара узды. Бүген фактически чыкмам дигәнем, алдагы пандемия елларында 1-2 ел чыгалмадык. Ял булганчтан жүрәк түзмәде. Чыктым әле. Барыбыз да сау сәламәт булыйк. Инде елдан-ел катнашучылар саны артып тора. Мин үзем дә шәхсән бик нык яратам. Спортның барлык төрен дә һәм инде берсендә калдырмаска тырышам. Ярышларда иң өлкән катнашучы исемен 82 яшьлек Дамир Таҗиев, иң яшь катнашучы исемен 7 яшьлек Иркә Вәлиев алды. Мөслим урта мәктәбе иң актив оешма социаль яклау бүлеге җитәкчесе Рәмилә Гыйлметьянова, иң актив җитәкче Амил Виноградов җиңүгә омтылыш номинациясендә җиңүче булды. Мистер Чоңгы юлы исемен Фасил Арсланов, Мисс Чоңгы юлы исемен Мәдинә Зырин алды. Шакировлар гаиләсе иң актив гаилә номинациясендә бүләкләнде. Бүләкләнүчеләргә мактау грамоталары, медальләр һәм символик башлыклар тапшырылды. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.